Исенмесіз эфирда Татарстанның күньек күншығыш хабарлары студияда Резида Шамсулина бүгінгі программада. Лениногорскида Курск өлкөсүнөн эвакуациялануучуларны коршо алдылар. Алар арасында сәләмәтлекләре белән төрле проблемалары булган өлкөн яштагы кешеләр күп. Бердәмлектә көч, әлбәттә Курск өлкәсендә зыян күрүчеләр өчен гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Укучылар өчен бәйрәм бу җомга көнне Знамя труда газетасы үзенең юбилеен билгеләп үтәчәк. Махсус кунак Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Әлбәттә Курск өлкәсендә яшәүчеләр өчен гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Яңа йөк җомга көнне озатылырга тиеш. Татарстаннан җибәрелгән беренче партия 60 тонналык иде. Гуманитар ярдәм кабул итү пунктларында беренче чиратта балалар һәм өлкәннәр өчен яңа киемнәр һәм бозылмый торган азык-төлек, ярмалар, макароннар, печеньелар көтәләр. Урын җир кирәк яраклары, сөлгеләр, шәхси гигиена чаралары, шешәләргә тутырылган су, микродулкынлы мичләр, суыткычлар һәм генераторлар кирәк. Беренче кирәк яраклар 3 адрес буенча кабул ителә. Яшьләр үзәгендә, 21 мәктәп янындагы остаханәдә һәм Ансар хәйрия фондында. Ярдәмне экраннарыгыздагы QR-код аша да күчереп була. Яшьләр үзәге волонтерлары битараф булмаганнарны көн сайын иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр көтәләр. Йөк башта Казанга, гомуми складка, аннары Курск өлкәсенә китәчәк. Лениногорскида Курск өлкәсеннән эвакуацияланучыларны каршы алдылар. Алар арасында сәламәтлекләре белән төрле проблемалары булган өлкән яшьтәге кешеләр күп. Пенсионерларны картлар һәм инвалидлар өчен интернат йортта урнаштырдылар. Башта алар Самарага поездда килгәннәр, аннан махсус автобуслар социаль учрежденияларга китереп куйган. Юлда аларны табиблар һәм социаль яклау хезмәткәрләре озата барган. Лениногорскиның картлар һәм инвалидлар интернат йортында кунакларны җылы каршы алдылар. Бирде өлкәннәр өчен уңайлы яшәү шартлары тудырылган, көнне 3 мәртәбә ашату, медицина тикшеренүе, мәдәни чаралар каралган. Улы яшьтәге Курск кешеләренең хәлен белергә Татарстан Республикасы Хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова да килде. Ул кунакларга азык-төлек салынган пакетлар тапшырды. Этот дом-интернат у нас один из лучших. Здесь проведен хороший ремонт, очень хороший, добрый, слаженный коллектив, сильное медицинское обслуживание. И сегодня мы видим, что уже наши пожилые люди помылись, пришли к ним медики, сделали осмотр. То есть их здесь хорошо, тепло встретили. И я думаю, Лениногорск станет их вторым домом. Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова Әлмәткә киләчәк. Татар эстрадасы йолдызы Знамя труда газетасының юбилеенда чыгыш ясаячак. Әбүнәчеләр һәм укучылар өчен бәйрәм 23 августта Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында узачак. Программа көндезге 1дә башлана. Чара газетаның 70 еллыгына багышлана. Редакция хезмәткәрләре даими укучылары белән очрашачак. Бәйрәмдә шулай ук язылучыларның гаилә династияларын хөрмәтлиләр. Программа буенча җирле иҗат коллективлары чыгышлары да каралган. Әлмәт дәүләт драма театры капиталь ремонт өчен өстәмә финанслау алачак. Дәүләт субсидияларын яңадан бүлү турындагы документ Россия хөкүмәте сайтында урнаштырылган. Шулай ук Татарстанда бер юлы 2 дәүләт театры ремонтланачагы билгеле булды. Берсе Әлмәттә, икенчесе Олы Әтнә авылында. Бу максатларга федераль бюджеттан якынча 97,5 миллион сум акча бүлеп бирелә. Мондый карар төбәк театрларын һәм музейларын яңартырга, тамашачылар санын арттырырга һәм төбәкләрнең туристлык җәлеп итүчәнлеген үстерергә ярдәм итәчәк диелә хәбәрдә. Мәдәният илкүләм проекты кысаларында реконструкцияләү программасына Татарстанның мәдәният учрежденияларыннан тыш Калмыкия, Удмуртия һәм Чуаштан учреждениялары да кергән. Әлмәт шәһәр судында урлау турындагы эш каралды. Исерек ир-ат автосервисларның берсендә чит машинага утырып качкан. Ул гаебен тулысынча таныды, шулай ук элегрәк аның инде хөкем ителгән булуы ачыкланган. Суд ир-атка 2 ел сынау срогы белән шартлы рәвештә ирегеннән мәхрүм ителү җәзасын билгеләде. Хөкем карарына әле шикаят биреп була. Баулыда мин булдыра алам мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрне тернәкләндерү үзәгенең ишек алды участогын тәкъдир иттеләр. Мин җәмгыять файдасына булдыра алам социаль проекты ярты ел элек ил президенты грантын кулланып гамәлгә ашырыла башлады. Аның максаты мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрне үз шәһәре өчен игелекле һәм файдалы эшләргә җәлеп итү иде. Мы обучили наших участников проекта
Biz проектта катнашучыларны проектлау, ландшафт дизайны нигезләренә өйрәттек, төрле мастер-класслар үткәрелде. Эскәмияләр, чүп савытлары ясау, юлларны төзекләндерү буенча мастер-класслар оештырылды. Проектта катнашучылар үзләре кыштан ук үй шартларында чәчәкләр үстерә башлаганнар, шулай ук игелекле эшләр башкарганнар. Проектта катнашучылар җылы вакытта тернәкләндерү үзәге каршындагы участокны тулысынча төзекләндергәннәр. Монда сукмак, эскәмияләр, чүп савытлары, арка барлыкка килде. Шулай ук һәр яклап чәчәк атып утырган түтәлләр күренә. Хәзер биредә утырып, проектның командасы булдырган матурлыкка сокланырга була. Проект командасы Баулы районы башлыгы Ильяс Гызаировка төзекләндерелгән участокны тәкъдир итте. Традиция буенча кызыл тасма киселде. Район башлыгы катнашучылар белән аралашты һәм аларга рәхмәт хатлары тапшырды. Ильясов Марат, его команда, огромные слова ему благодарности, что Ильясов Маратка һәм аның командасына зур рәхмәт, ул барлык идеяларында проектлар аша тормышка ашыра. Ул кешеләргә катнашып, үз куллары белән ясалган матурлыкны күрергә мөмкинлек бирә. Бирдә гамәлгә ашырылган безнең ишегалды программасы дәвамында Марат белән әлеге проектны ел сайын трансляциялау турында килештек. Әгәр киләсе елга без үзебезнең күп фатирлы ишегалларында да мондый эш алып барсак, шәһәр дә матуррак булачак. Кешеләрнең дә мондый матур урыннарга сакчыл мөнәсәбәт булачак. Социаль проектта 20-дән артык кеше катнашты. Алар бу территорияны яраткан шәһәрләренең туган көненә зур тырышлык куеп матурладылар. Җәен урман кырлар җиләк белән сөендерсә, хәзер исә гөмбә сезоны. Быел гөмбә уңышы аеруча күп. Әлбәттә, аны җыю өчен тәҗрибә дә зур осталык та кирәк. Зәй шәһәрендә яшәүче Клавдия Максимова өчен табигать илһам чыганагы да. Без дә аңа ярып табигать хәзинәсен җыярга бардык. Не бик матур үскәннәр. Клавдия Максимованың илһамланып шигырь язудан кала икенче яраткан шөгыле гөмбә җыю. Аның өчен сезон май аеннан ук башлана. Күбрәк баллы гөмбә опятыны яратып җыя, бүген исә чиләген ал гөмбәләр белән тутыра. Менә бу безнең сыраешкы инде. Бик тәмле гөмбә, кыздырырга да ярый. Кышкылыкка әзерләргә дә ярый. Гөмбә җыю уеныш түгел, зур осталык сорый. Иң мөһиме урман һавасы күңелгә ял бирә, кышка ризык запасы туплыйсың ди ул. Клавдия ханым күбрәк үзенең туган авылы Кабанбастрак ягында җыя гөмбәне. Быел авылга кайтырга бик вакыт булмады. Менә шушы зәй ягындагы урманнарга киләбез, җыябыз гөмбәләрнең. Урман опятысын мин инде агач төпләрендәгесен мариновать итәм. Инде җирдә үсә торган опятыларны, оларын тоже мариновать та итәм. Кышкылыкка да тузлап куям. Клавдия Максимова гөмбәләрне тузлап та куя, киптерә дә, кыш буе якыннарын ашлар, камыр ризыклары пешереп сыйлый. Табигать хәзинәсенә хөрмәт тә, иҗат итүгә сәләт тә аңарда кечкенәдән килә. Урман кырга чыккач та шигырьләр язудан туктамыйм ди ул. Менә күңелгә тулган нәрсәне тиз генә язып аласы килә. Менә шуңа күрә кулымда һәр вакыт минем бер блокнот кәгазьме була. Гөмбә генә түгел, җиләк, мәтрүшкәсен дә җыеп киптерә, алардан файдалы шәйләр дә әзерли. Уллара да каләм кагазын алып, күңелгә килгән шигырьләрен дә язып куя. Биеклеккә күтәреләм дип, юк очмадым күккә атылып. Ник мин җирдә, кеше биектә дип уйламадым бер чак ачынып. Җирдән генә карап сокландым мин күктә очкан җырчы Тургайга. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.